Быть коррупционером не только опасно, но и позорно. Республика бюджетының ширекіліші мәғариф өлкәсенә китә. Бұл зур суммалар һәм алар мақсатчан файдаланырга тиеш тә кебек. Тик бу тармакта хокук бозулар кимеми. Казна акчасын үзләштерү яисә ришвәт алу өчен кешеләр нәрсәгә генә бармый. Мәгариф системасындагы булган проблемалар, балалар бакчасында, мәктәптә, СПОда дип әйтгәндә, алар барысы да менә бүгенге көндә без аны ачып салырга тиеш. Әгәр дә ширинне яшерсәң, кеше, димәк, бу дөньядан юкка чыга. Шуңа күрә ширин яшергән үлгән диләр. Мәгариф өлкәсендә күзәтчелек департаменты беренче чиракта халык мөрәҗәгатьләре буенча эшли. Күпчелек ата-аналар мәктәп һәм балалар бакчасында акча җыюдан зарлана. Сыйныфка ремонт ясау, өстәмә китап, дәфтәрләр, канцелярия һәм хуҗалык товарлары сатып алу өчен янәсе. Тикшерү нәтиҗәсендә 21 мөгаллим җаваплылыкка тартылган инде. Мәгариф оешмаларына туганнарын эшкә урнаштыру мәсьәләсе кискен тора. Мәктәп җитәкчеләре, күлият җитәкчеләре үзләренең эшкә туганнарны алалар да һәм аларга инде өстәнлерәк хокук күрсәтәләр, я күбрәк акча түләләр, я премия күбрәк язалар. Шул мәсьәләләр буенча да быел тикшерүләр узды. Ул очракта безнең 7 хезмәткәр эштән алынды һәм алар арасында 2 җитәкче. Интернетта диплом сатучыларда күбәйгән бер сайтны ябып та өлгермиләр, икенчесе ачыла. Тикшерү нәтиҗәсе буенча 70 мең ялган документ табыла. Biz тикшердек сайтларны интернетта, 296 сайт ачыкланды. Менә шундый хукук бозу торган һәм менә шундый дипломнарны сата торган без инде бергә безнең прокуратура белән эшлибез бу юнәлештә. Хәзерге вакытта менә бу ачыкланган сайтларны ябырга эшне алып барабыз. Быел шау-шу кузгаткан тагын бер вакыйга Казанның Меридиан урамында урнашкан Ньюскул шәхси мәктәбе. Ул ел буе лицензиясез эшләгән. Нәтиҗәдә кайбер балалар уку елы ахырында аттестация узмыйча кала. Утырышта Рособорнадзор җитәкчелеге дә катнашты. Ул Татарстанның коррупция өлкәсендәге эшчәнлеген югары бәяли. Работу Министерства образования и науки республики на самом высоком уровне. Республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы коррупциягә каршы туру өчен күп эшли. Алар кимчелекләрен яшермәй, уртага салып фикер алышалар. Оннан бу хәлләрне булдырмау юлларын эзлиләр. Балаларны теләгән мәктәп һәм балалар бакчаларына урнаштыру өлкәсендәге хокук бозулар бераз кимегән. Бу электрон чират булдыру белән бәйле диләр. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.